Вот манты на столе. Сейчас мы спросим, какие ингредиенты внутри. Мясо, тесто, лук, перец, соль. Ну, это, скорее всего, не классические манты, это татарские манты. Вот, смотрите. А картошку забыли. Хинди Габдальнур прям постаралась. Вообще. Ну, она, как любая женщина, из ничего может сделать себе прическу, салат и, естественно, скандал. Балалар не хәлләр. Бездә Аллага шөкер. Әнигез. О, нәрсәдер анда шалтырады. Әнигез манты пешерде, менә карагыз әле, моны. Менә эчендә күрсәтәм мин сезгә. Сезгә тәмле ашлар. Килегез. Рәхмәтләр сезгә, кызлар. Şimdi selamlar әйт әле. Сәлам. Авызлары тулган әле. Авызын тутырып сәлам әйтә алмый. Манты мешает. Ассаламу алейкум, туганнар. Менә Хинди Габдальнуровна. Габдальнур кызы Хиндия. Пешерде, ит пәрәмәче бу. Тәмле яхшы. Манса инде чәй ашы. Кем татарча аңламый. Еда для чая. Пешерде. Кылдавал. Янмаган да бу пешергәндә. Шулай яшибез, Аллага шөкер. Әлхәмдүлиллаһ. Ярар? Сәламнар сезгә.